Бүгін мәгариф тармағында шул исәптән авыл җирлегендә иң күп вакансияләр математика, рус теле, физика, химия, биология фәннәре һәм башлангыч сыйныф укытучыларына туры килә. Бу хакта Татарстан дәүләт советында мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты утырышында Татарстанның мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин хәбәр итте. Мәгариф һәм фән министрлыгы кадрларга ихтыяҗга анализ ясауга зур игътибар бирә. Елга 2 тапкыр педагогларга ихтыяҗ буенча мониторинг уздырыла. Татарстанда һәр укытучы үз фәнен бик яхшы белергә, укучыны көндәшлеккә сәләтле итү өчен кирәкле педагогик компетенцияләр булдырырга тиеш. Югары уку йортларында педагогик кадрлар әзерләнә. Республикада бу юнәлештә барлыгы 15 000 студент белем ала. Казан федераль университеты аның Алабуга институтына һәм Чаллы педагогика университетына шушы контингент студентларының 90% туры килә. Соңгы елларда педагогик белгечлекләрдә укучылар саны арткан. 6 һөнәри белем бирү йортында белгечлек буенча 5525 кеше белем ала.